Elhamdülillah, Allah'ı Subhanahu ve Teala bizlerge özünün rahmetlerin her daim iriştirip dura. Haminde elhamdülillah Allah'ı Subhanahu ve Teala bizlerge özünün malın, özünün bizge birilgen yasagan vakitin, özünün rahmetin bizge her kinni bire. Haminde elbette ki şuşu birgen eybirini biz türlüşe kullanabız, türlü yakka sarıf itebіз, türlü menfaatli hem belki vakit menfaatsiz yakka Allah-u Teala bizning kullarımızga erişken malını, bizge Allah-u Teala birgen malını türlü tarafta onu birebіз, taratabız, әзірләп, яки жиып куябыз. Hamide inşallah менә сөйләшеп китербез менә шушы бик әһәмиятле булган һәм һәрберебезнең дә борҗый торган мал турында, шулай бит. Һәрберебез дә эшли, кемдер мөдир, кемнеңдер үзенең бер эшчеләре бар, кемнеңдер үзенең бер завод булсынмы ул, үзенә күрә бер гамәл булсынмы ул, кайсысында белән ул идара итә, кайсында әлбәттә ки көндәлек форматта акча килә һәм китә. Кемдер инде кем өчендер эшли, кемдер шул ук заводта хезмәтче булып эшли, кемдер инде көндәлек түгел, көненә берничә сәгать. Һәм һәрберебезнең дә эш рәвешебез төрле. Кемдер инде пенсияга чыккан, һәм инде эшләмичә өйдә ята, үзенә күрә өйдәге булган кайбер эшләр белән мәшгуль һәм ай сайын анарга мал килеп тора. Һәрберебезнең дә төрле халат һәм һәрберебезнең дә шушы малның зурлыгы, күләме төрле. Бит ул безгә килә. Әз булсынмы ул, күп булсынмы ул, яки уртача булсынмы, әлбәттә ки килә. Һәм күпме генә булмасын, аның әлбәттә ки зурлыгы юк, шулай бит. Әзе бар ул, әз дип әйтәбез без, яки зарланабыз без, әмма күбрәк булган сайын барыбызга да рәхәт һәм яхшы. Һәм ни өчен мин моны әйтәм җәмәгать дәреслектә? Бу бит Аллаһы Тәаләнең безгә биргән малы. Аллаһы Тәаләнең безнең тырышлыгыбызга карап, безнең эшебезгә карап, безнең ниятебезгә карап, һәм безнең атлаган сукмакларыбызга карап, сәбәп кылган сәбәпле, Аллаһы Тәалә менә шушы сәбәп кылганыбыз өчен, безнең ихтияҗыбыз, иҗтиһадыбыз өчен Аллаһ Тәалә кирәкле булган безнең халәткә һәм безнең хәзерге вакытка күпме кирәк, шуның кадәр Аллаһ Тәалә бирә. Һәм шуның кадәрен үк кире ала. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәалә әлбәттә ки үзенең Коръәни Кәримендә менә шушы мал мәсьәләсе турында күп аятлар китерә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да гомумән менә шушы мал, мөлкәт, нафақат кылу мәсьәләләрендә күп хәдисләрен без күрә алабыз. Пәйгамбәребезнең бай вакытлары да, маллы вакытлары да, һәм шулай вакыт фақир булган вакытларында без аның сирасын карап белсәк әйтә алабыз. Әмма шуңа да карамастан ул бит безнең Аллаһы Тәалә биргән малыбыз, һәм без аның һәрбер сумы өчен Аллаһы Тәалә каршында җавап тотачакбыз. Һәм шуның өчен дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисендә китерә, Әл-Байһақи рахимаһуллаһ үзенең хәдисендә әйтә, үзенең китабында китерә Пәйгамбәребезнең хәдисен: "Сәләсун мунҗият" ди. Өч төрле кеше яки өч сыйфат булган кеше һәм үзенә менә шушы сыйфатларны җыйган булган кешеләр, алар нәҗәткә яки җиңүгә ирешерләр ди. Беренчесе хашьятуллаһи тәалә фи сирри вал алания. Беренче төр кешеләр кайсылары Аллаһы Тәаләдән курыктылар. Яшерин булганда да, Аллаһ белән үзе генә калганда да, ва алания һәм кешеләр алдында, иғлан кылганда.
وَالْعَدْلُ فِي الرِّضَاءِ وَالْغَضَبِ. Икенчесе кайчан ул гадел. Риза булган вакытта да, хәерле булган вакытта да, һәм авыр булган, ачулы булган чагында да ул гадел. Һәм өченчесе وَالْقَصْدُ فِي الْفَقْرِ وَالْغِنَى. Һәм өченче төр кешеләре ди кайсылары уртаклыкны таба беләләр, һәм факирлекнең нәрсә икәнлеген аңлый беләләр, һәм байлыкның нәрсә икәнлеген аңлый беләләр. Менә шушы кешеләр мунҗият ди. Менә шуны аңлый белгән кешеләр ди, алар ди җиңүгә ирешүчеләр һәм дөрес юл белән баручылар. Һәм инде әлбәттә ки безнең динебез чакыра нәрсәгә җәмәгать? Уртаклыкка, шулай бит. Факирлеккә дә чакырмый, фәкир бул, мискин бул, берәй-бердә сорама, ят шунда дип юк. Һәм киресенчә чакырмый, бай булып, үзеңнең бөтен малыңны җыеп, үзеңдә генә тотуны һәм аларны җыеп таулар ясауны әлбәттә ки безнең динебез монарга чакырмый. Мөселман кеше бай булырга тиеш. Мөселман кеше нафакатькә һәм гомумән ихтыяҗга һәм сорап йөрү дәрәҗәсенә төшәргә тиеш түгел. Шулай бит инде җәмәгать. Әлбәттә ки шулай. Һәм менә шушы сыйфат. Инде беренчесе ул факирлек. Һәм инде икенче сыйфат менә шушы малың булып, саранлык сыйфаты әлбәттә ки бу бик куркыныч булган сыйфат. Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля Фуркан сүрәсендә әйтә: "Валлазина иза анфaqу лам юсрифу ва лам яqтуру ва кана байна залика qawama." Шушылар ди, кайсылары иман китерделәр ди. Әгәр дә алар нафакат кылалар икән, алар ди исраф та кылмыйлар. Ва лам яqturu, һәм арттырмыйлар. Ва кана байна залика qawama. Менә шушының икесенең арасында алар булалар ди. Нафакат нәрсә ул? Кайчан кеше үзенең малын нафакат кыла, ярдәм итә, булыша, садака бирә, исраф та кылмый. Кирәкмәгән җиргә сарыф итеп, һәм арттырмый да. Бу җәмәгать Аллаһның аяты. Бу җәмәгать Аллаһның аяты. Һәм шуның өчен безнең гарәп телендә бар ике сүз. Шух дигән сүз һәм бухл дигән сүзләр. Икесе дә тәрҗемә иткәндә саранлык дигән мәгънәгә генә ия, әмма дә ләкин җентекләп карасак саранлык була ике төрле. Беренче тур иң куркынычлы шух дигән. Ул кайчан кеше Беренче төр, кайчан кеше фақат саран, һәм үзенең малын үзендә җыя, һәм кешегә бирми. Икенче төр саранлык кайчан кеше малын үзенә җыя да, һәм кешендәге булган малны да үзендә булдырасы килә. Миндә бөтен мал булырга тиеш. Монсы икенче төр саранлык. Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә моның турында нәрсә ди? Алар ди дуга кылалар ди. Һәм Аллаһ тәрә нәрсә сорыйлар ди? Я Раббым, сакла безне саранлыктан дип. Я Раббым, сакла безне саранлыктан дип дуа кылалар ди. Субханаллах. Ва ман юqa шухха нафсихи фаулаика хумул муфлихун ди. Һәм кайсылар ди курктылар ди. Һәм Аллаһ тәрән сорадылар ди, я Раббым, сакла безне дип. Фаулаика хумул муфлихун. Һәм менә шулар инде алар җиңүгә ирешүчеләр ди. Кайсылары курктылар саранлыктан, кайсылары курктылар менә шу саранлыкның икенче өлешенә керүдән. Алла сакласын җәмәгать. Һәм Абдуррахман ибн Ауф улуг булган сахаба. Ул шул сахаба кайсысы җәннәт анарга вәгъдә кылынды бу дөньяда ук. Кайсысы артыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыды. Пәйгамбәрбез ике сахаба артыннан гына намаз укыды. Ул да Абу Бакр, икенчесе Абдуррахман ибн Ауф. Һәм ул Мәккәдән Мәдинәгә күчте. Һәм таваф кылган вакытта ничек дуга кыла иде? Аллаһумма қини шухха нафси. Я Раббым, сакла мине, минем нәфесемнең саранлыгыннан ди.
Таваф кылганда җәмәгать. Нинди дуа кылган? Сахаба. Кайсысының инде урыны билгеле. Кайсысы улуг да булган сахабалардан, кайсысы Бәдр сугышында сугышкан. Аллах ризалыгы өчен. Аллаһумма қини шухха нәфси. Кылыйк бездә шундый җәмәгать дуганы: Я Раббым, сакла мине саранлыктан дип. Я Раббым, мине ярагайт, мине саранлыктан дип. Бу бит шир, бу бит авыру җәмәгать. Һәм ни өчен ул шундый дуа кылган? Чөнки ул тырышкан, чөнки ул эзләгән, чөнки ул тармашкан, көтеп ятмаган килгәнен. Амунарга дәлил, нинди дәлил? Кайча ул Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Сабит ибн Рабиъ дигән Мәдинәдәге яшәүче сахаба белән аны кардәшлеккән, яки кардәшләрендергән, татулаштырылган. Һәм Сәгъд ибн Рабиъ әйткән: "Менә минем малым, күп бетерисең, шуны ал" дигән. Абдурахман ибн Ауф нәрсә дигән? Рәхмәт, Аллаһның рәхмәте яусын дигәнме? Юк, җәмәгать. Дуллани аля сук дигән. Күрсәт миңа кая базар дигән. Сатып алу торган урынны, сатып алу белән эшләгән гамәлләр кая сезнең бөтенесе ди. Күрсәт миңа шунда дигән, мин шунда барам дигән. Һәм әлбәттә кисәгә күрсәткән Абдурахман ибн Ауф берничә айда үтмәксен, инде маллы булган, бай булган. Бу нәрсәне аңлата җәмәгать. Әгәр дә без тырышабыз икән, әгәр дә без Аллаһка итагать итеп, күңелебез белән, ниятебез белән Аллаһтан куркып, маллы булырга, бай булырга тырышабыз икән, әллә Аллаһы Тәала безнең күңелебезне күрмиме? Әллә Аллаһы Тәала безнең ниятебезне белмиме? Әллә Аллаһы Тәала безгә шушы хәләл булган юлга бару, тармашу, эзләүне җиңел әйтмиме? Әлбәттә ки җиңел әйтә. Фақат безнең әзрәк тармашуыбыз, селкенүебез, эзләүебез кирәк. Киресенчә зарланып, булмый миннән дип, арадым инде дип ятабыз икән, әлбәттә ки кем бирер? Шуңа да карамастан әле Аллаһ Тәала барыбер бирә. Шулай бит, әлхәмдүлилләх. Һәм шуның өчен менә бу саранлык сыйфаты, җәмәгать, бу бик куркыныч һәм бу бик зур булган, авыр булган шир. Икенче аятта Аллаһ Тәала Исра сүрәсенең 29-нчы аятында әйтә: "Ва ла таҗ'ал ядака магълулатан иля унуқик." Таңлык җәмәгать. Нәрсә ди Аллаһ Тәала? Син ди үзеңнең кулыңны үзенең муеныңда бәйләп тотма ди. Үзеңнең кулыңны муеныңда бәйләп тотма ди. Ва ла табсudha күлләл баст. Һәм шулай ук аерылма дигез. Бөтен нәрсәңне дә биреп бетермә ди. Һәм үзеңнең кулыңны да муеныңда тотма ди. Кем? Аллаһ Тәала әйтә. Кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килде бер яшь кенә бер малай. Һәм әйтте: "Пәйгамбәр, бир ди миңа кием ди. Минем әни синең яныңа чакырды ди, һәм әйтте Пәйгамбәребездән кием сорарга ди." Һәм Пәйгамбәребездән бу нәрсә кием сорады ди. Һәм Пәйгамбәребез нәрсә диде? "Син ди шушы вакытка, шушы җиргә кил" ди. Һәм теге малай шушы вакытка, шушы җиргә килә дә, һәм Пәйгамбәребез үзенең өендә булып нәрсә эшли? Үзенең киемен бердән бер булган ул вакытта киемен шушы малайга салып бирә. Һәм теге малай китеп бара, һәм нәрсә? Аллаһ субханаһу ва тәала менә шушы аятны иңдерә. Пәйгамбәребезне тәрбияли. Син үзеңне дә кайгыртты, шулай бит. Үзеңнең соңгы булган, биткән булган, ахыргы булган әйбереңне шулай ук бирмә. Ва ла табсudha. Үзеңнең кулыңны да шулай ук айырып бетермә. Чөнки синең үзең дә бар, гаиләң дә бар, балаларың да бар. Әмма шул ук вакытта кулыңны да муеныңда тотма ди, тотып бирмим диеп. Менә ничек Аллаһ субханаһу ва тәала Пәйгамбәребезне тәрбияләде. Менә ничек Аллаһ субханаһу ва тәала шушы аятлар ук безгә кагыла, җәмәгать. Безгә, һәрберебезгә дә кагыла торган бу аятлар. Һәм шуның өчен инде Аллаһ субханаһу ва тәала безгә мал биргән икән. Әйе, һәрберебезгә төрлечә ул, төрле микъдарда, төрле күләмдә. Шуның өчен онытырга кирәк түгел ике әйберне. Ул гаделлелек һәм хикмәт.
Акчаны бирәбез икән, малны бирәбез икән садака иттереп, кешегә бүләк бирәбез икән, кешегә булышабыз икән, бу кирәк гамәл, зур гамәл. Һәм моны без эшләргә тиешбез, әмма истә торырга тиешбез. Нәрсә ул? Гаделлелек һәм нәрсә ул? Хикмәт. Менә шушы була икән бездә, әлбәттә ки без зур дәрәҗәләргә ирешербез, һәм инде әлбәттә ки иншаллах безнең менә шушы биргән садакаларыбыз, биргән нафакатларыбызны без теге дөньяда күрәчәкбез. Чөнки бу Аллаһның вәгъдәсе. Нинди генә без мал бирикме, нинди генә без садака бирикме, нинди генә без хәерле сүз гамәл кылмыйкмы, без бит үзебезгә кылат җыябыз, җәмәгать, хәзинә җыябыз. Бу дөньяда түгел. Бу киемнәр ул бу дөньяда хәзинә. Машиналар ул бу дөньяда хәзинә. Иләр ул бу дөньяда хәзинә. Монда безнең банкларда яткан маллар ул бу дөньядагы хәзинә. Без бит җыябыз хәзинәне теге дөньяга. Һәм инде шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәрберебезнең дә кылган ниятләребезне хәерле ниятләрдән кылсын. Безнең күңелләребезне менә шушы начар булган авырудан, саранлыктан я Раббым ярагайт. Я Раббым безнең күңелләребезне саранлыктан ярагайт. Я Раббым безнең күңелләребезне саранлыктан ярагайт. Я Раббым син генә ярагайтучы, син генә безгә гыйлем бирүче, син генә дөрес юлны бирүче, я Раббым синнән генә сорыйбыз. Я Раббым һәр барчабыз да менә бу хәдисләрне укыгач, ишеткәч, хәерле рәвештә аларны үзебезнең көндәлек тормышыбызда кулланырга я Раббым насыйп ит. Һәрберебезнең дә я Раббым үзебезнең динебезне өйрәнеп, үзебезнең көндәлек тормышыбызда кулланырга я Раббым насыйп ит. Һәрберебезнең дә ла илаһа иллаллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ хәерле рәвештә аңлап, белеп, шулай ук бу дөньяда кулланып яшәргә я Раббым насыйп ит. Һәм һәр барчабызның да ошбу фәни дөнья киткәндә шәһадәт кәримәләре белән китергә я Раббым насыйп эйлә. Субханакаллаһу бихамдих, ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илейхи. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.